Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 1 июле шәршәмбе сез турыдан-туры эфирда Türkiye Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A ярышнәре белән 3w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңлау кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң кызыклы темалар язмасын һәм Газа ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелеклелек тапшыру тизмәсен тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Илбашы сараенда узган министрлар кабинеты утырышыннан соң Илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган халыкка мөрәҗәгать итте. Ул үз чыгышында Израиль хөкүмәтен тәнкыйтьләп булай дип белдерде. Без 73 мең гаепсез Газа кешесенең, күбесенчә балалар һәм хатын-кызларның канун коючы җинаятьчел челтәрнең илебезгә карата яла ягуларын исәпкә алмыйбыз. Безнең тарихта геноцид та, күпләп үтерү дә, зулым да, колониализм да юк. Мең еллар дәвамындагы данлы тарихыбызда гаделлек һәм мәрхәмәт кенә бар. Диненә, чыгышына яки шәхесенә карамастан барлык җәберләнгәннәргә ярдәм кулы сузыла. Инквизициядән һәм фашист эзәрлекләүләреннән качканнарны сыендыру омтылышы бар. Безнең каһарман бабаларыбыз әйткәнчә, мин тәһәтемнән, тажымнан баш тарта алам, ләкин дәүләмәттемә сыенган кешеләрне бирмәм. Төркиягә һәм төрек милләтенә Газадагы вахшиликләрен яшерү өчен яла ягучылар үз тарихларына карасалар, моны яхшырак белерләр иде, диде Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган үз чыгышында. Медицина чыганаклары мәгълүматлары буенча Израильнең Газага һава һөҗүмнәре нәтиҗәсендә тагын 3 фәлестинле, шул исәптән бер бала һәлак булган һәм 19 кеше яраланган. Бу утны туктату килешүенең соңгы бозылу очрагы. Газа сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматларына караганда, 2025 елның октябреннән бирле Израильнең утны туктату килешүен бозуы нәтиҗәсендә 1053 фәлестинле һәлак булган һәм 3406 кеше яраланган. Хамастан ясалган белдерүгә караганда, әлеге оешманың делегациясе Каһирәдә Мисыр рәсмиләре һәм орадашчылары белән Газадагы утны туктату килешүен гамәлгә ашыру турында сөйләшүләр үткәрә. Сәяси киңәшче Таһир әл-Нуни сүзләренчә, Хамасның көн тәртибендә Израильнең көчәюче хокук бузуларын һәм Газадагы көндәлек үтерү һәм җинаятләрне туктату булачак. Төркем шулай гуманитар ярдәм һәм торгызу материалларын, шул исәптән хастаханәләрне, икмәк пешерү цехларын һәм аскырманы ремонтлау өчен кирәк-яракларны кертүгә гарантияләр сораячак. Төркия милли күздә оешмасы башлыгы Ибраһим Калын Анкарада Мисырдан килгән вазифадашы Хәсән Рәшәд белән очрашты. Иминлек чыганаклары мәгълүматлары буенча, ике якта Израильнең хокук бузуларын арттыруын исәпкә алып, Газадагы утны туктату килешүенең икенче этабы турында фикер алышты. Алар шулай ук алга таба килешүне бузуларны булдырмас өчен координацияне һәм хезмәттәшлекне көчәйтергә килеште. Акшил баш урынбасары Джеймс Дэвид Венс Иранның Дохада дәвам итүче сөйләшүләрне халык алдында кире кагуын фарсы сөйләшү тактикасы дип атады. Шул ук вакытта Вашингтон һәм Тәһран арасында техник сөйләшүләр баруын раслады. Венс хәзерге килешүне яхшыртуга юнәлтелгән планлаштырылган техник сөйләшүләрнең шәршәмбе көнне дә дәвам итәчәген әйтте. Тәһранның җәмәгатьчелек алдындагы белдерүләрен гаҗәеп һәм ачу чыгаручы дип атап, Венс Иран рәсмиләренең тынычлык сөйләшүләрен кире кагуын, ләкин техник фикер алышуларны кабул итүен белдерде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Төркия хезмәттәшлек һәм координация агентлыгы ТИКа тарафыннан әзерләнгән гуманитар ярдәм пакетлары Каракастагы Төркия илчелеге координациясе астында җир тетрәүдән иң күп зыян күргән Ла Гуайра шәһәрендәге Хосе Мария Варгас спорт комплексында Венесуэла хакимиятләренә тапшырылды. Якынча 5000 кешегә әзерләнгән ярдәм пакетларына май, дөге, макарон кебек төп азык-төлек кертелгән. Бер пакет 5 кешелек гаиләгә 15 көнгә җитәрлек, шулай ук анда гигиена кирәк-яраклары да бар. Төркиянең Каракастагы илчелеге
elçisi Naji Aydan Karaman oğlu jir titrewden soň Türkiýenin Venezuela bilen tilekdeşligi haberler bilen näşiklenmeýän hem 75 kişiden turgan Türkiýe izlew gutgaruw türküminiň tübekde işinde dowam etýäwini bildirdi. Karaman oğlu 6 fevraldagi jir titrewler wagtynda Venezuelanyň Türkiýege ýerdemini iskä düşürdi hem TİKA, AFAD hem Kızıloy Jemgyýetiniň oldagy şurda gumanitar ýerdem көрсөтүүн dowam etýäşigini aýtdy. Venezuela Tышкы işler ministri urunbasary Oliver Blanco Türkiýege rahmet bildirdi. Jir titrewden soň Türkiýe hökümetiniň izlew gutgaruw türkümini şunda ok jiberýäwini aýtyp, türk türkümleri tübekde ümit şaganagy bulup kala birer dip bildirdi. Blanco awur wagtlarda türk halkynyň Venezuelaga suzgan ýerdem kulyn unutmaýaşaklaryny syzyklady. Gretsiýanyň Saloniki ýonundagy Derveni raýonunda kişe çykkan urman ýongynynda ölüşler sonu 2-ge jetdi. Ilniň ERT döwlet telewizionyny habar etýänçe, kişe ölgen birinçi kişiniň meýiti topulgan ýurtda 12 ýaşlyk balanyň gäwdesinde şygaralar. Üýden çygyp goşkan ýongyndan jarahatlar bilen gutulgan hotyn kız ýongyn sündürüşlerige işte bolası hem iri goluny aýtgan. Wakalatlylar ýurtnyň ýongyn arkasynda tulusynça ýokka çygyny açyklady. Kişe Gretsiýa ýongyn sündürүү hyzmati Saloniki tübegi Derveni raýonunda ýongyn çygyň hem bilgisiz iratynyň meýiti topulugyny jetkirgen idi. İran'ın Çahar Mahal Baxtiyari vilayetindagi Şahrekurt şäherinde hastahanada bir hotin kızning qursagyndan 9 kilogramly şiş alıngan. Fars haber agentligine bergen interwýusunda ginekolog tabip Rudabe Mansuri hastahanaga kronik qursoq awurtuw bilen kelgen 49 ýaşly hotin kızning oşygyş rewişde operasiýaga alynuny aýtdy. İran tabibi operasiýa wagtynda orunyň qursoq goşlygyndan 9 kilogramly kista alynuny jetkirdi. Mansuri massasynyň zorlugy hem operasiýa wagtynda mümkin bolgan ýanawlar arkasynda anesteziya hem xirurgik türkümleriniň tuly koordinasiýada işlewini hem operasiýanyň oňuşly tamamlanywyny bilgilep ötdi. Bu soňky haberler idi. Gün saýyn sport zalında kullana turgan ýegiru ýolunyň taryhyn bilesizmi? 1800-nji ýyllarda tutkunlar gününe 6 saat şoşu jihazlarda Everest'nin ýartysyna mengenler. Hozaplaw jaýlanmasyndan fitness jihazyna kadar. Ýegiru ýolunyň gorangy taryhyna göz salyk. Ýegiru ýolu birekde sport süýçüleriniň was keşe almawyşa möhim jihaz ol. Hazırki wagtda sport zallarynda populär bolgan bu jaýlanma gaýşandyr tutkunlaryny jazalaw üçin kullanylgan. Bugün biz Candan Bilgici hem Nas İrem Üstündanyň derede haber için bu meselede äzirlegen yazmasyny takdim etebiz. Ýegiru ýolunyň kızykly hekaýasy. Ýegiru ýollary başta 1800-nji ýyllarda İngiliz tutkunlaryny jazalaw üçin oýlap tapylgan. Ul wagtda Angliýadagy türme sistemasy bik naşar bolar. Jazalaw hem sürgünge jiberүү üstünlükli hökm etýär usullary idi. Tutkunlar pıçrak kameralarda ýüzak ostunda tutula. İhtiýarlylar bu halni özgertirge ýerdem eterge tyrışdylar. Hem netijede ýegiru ýollary kebek ýaňa rehabilitasiýa usullary borlukka keldi. Ýegiru ýolu biziň turmuşymyzga 1818-nji ýylda İngiliz injeneri Sir William Cubitt tarapyndan kirtilgen. Lekin ýegiru ýolun işlep çygyru maksady selamet ýaşaw rewişin tämin etүү ýa-ki moýlaryny eritip bolmay, ýegiru ýolu gozaplaw jihazy bolarak proýektlangan. St. Edmunds türmesinde tutkunlarynyň boş ýatywyny görgeç, Cubitt'in başına bir kızıklı fikir kile. Bu tutkunlarynyň fizik güçünden faydalanırga bulla hem dağında neticelerek jaza şigülerin boldurga bulla bit. Şolay etip, Cubitt birinci ýegiru ýolun proýektly.
Birinchi yigru yo'li shundaqda o'z ko'sharinde aylanib turgan zo'r boltqa o'xshagan edi. O'nlab tutqun yugurib bu boltni aylantirib yuriydi. Bu to'g'ri yigru o'rinni ko'proq doimiy olarak bosqichga minуга o'xshagan. Tutqunlar to'xtab qolsa yiqila, shonqira gil harakat etirga majbur bo'ladi. Onlarning bu harakati budoy tortu, suv olu yoki shaxtalarni jillatish uchun kerakli energiya ta'min etadi. Tutqunlardan qo'la har kim uchun tovushlaydi. İcad etilgandan so'nggi distaylar içinde Buyuk Britaniyadagi 50 turma ham ko'p sondagi Amerikan turmasi yigru yo'lini qo'llandi. Bek ko'p Viktoriyalar yigru yo'llarin turmalardagi bo'sh o'tiruqqa o'ng'ay shishirish bo'larak ko'rdi. 1875-yilda bir tubakda yigru yo'llari turma disiplinasida zo'r olg'arish deb ko'ringan bo'lsa, turma disiplinasini yaxshirtuvchi jamg'iyati profilaktik tiyib turuvchi jazo deb bayladi. Yigru yo'lida yurgan biri bir tog'in jinoyat qilirga tilamas deb o'ylangan. Ular kun sayin Everestning yortisini minalar edi. Yo'qincha hisoblarga ko'ra tutqunlar kunida 6 soat bu yigru yo'llarida vaqt o'tkazganlar. Bu o'rtacha 1500-4200 metr biyklikka minuga teng. 4267 metr Everest tog'ining o'rta nuqtasi. Covid'ning shusha proyekti Britan imperiyasi cheklaridan da o'zib, Amerikada tez orada jayildi. Bu kuchni oddaga 5 kun oz to'qlanuv bilan birlashtirilgach, tutqunlarning ko'bisi jarohatlar ola boshladi. Yigru yo'li 19-asr turmalarindagi nochar shartlarning simboli bo'lib qoldi. Natijada uni qo'llanuv 1898-yilda tiyildi. G'azoblov jarlanmasi bizni maqsad etib olib kiri qaytdi. 1911-yilda AQShda patentlangan yigru yo'lin meditsina maqsadlarida qo'llanuv ko'pga so'ngroq 1952-yilda doktor Robert Bruce tomonidan xizmatdashinda sinab qaragandan so'ng boshladi. Bruce oshishtlari yurakning durust ishlovini belgilash uchun yasalgan testning negizini tashkil etdi. Ul bugun Bruce protokoli bo'larak belgili. Yigru yo'llari 1960-1970 kardio ko'nikmalari populyarlashgach, boshda sport zallarida onlari uylarimizga kirdi. Shulay etib, g'azoblov jihozi ironik ravishda salomat yashashning muhim elementini aylandi. Bugungi kunda sport zallarında qo'llanila turgan yigru yo'llarining shunday qorong'i o'tkani borlig'ini bila edingizmi? Kelasi yozmamizda o'xshashganga qadar esan emin bo'ling'iz. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedai Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdje Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зări и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو دا. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه.
Eterçiye Radyo Sadburi Türkiye sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin fethi radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatqınlar Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Gider Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Türkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasotna Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Gazze, açlık şartlarında nıqlıq, ixtiyar gücü hem kişiliklilik. Genosidlar yoki genosidga teng ko'plab o'tiruvlar dunyoda ko'p tapqirlar qabatlandi. Bu genosidlarning birgina maqsadi bor edi. Millatni sistemali ham ongli ravishda yo'q etu, uning resurslarini o'rlaw ham jirin bosib olu. Lekin ni uchun siz buni to'xtatmadingiz deb so'ragach, dunyoning har vaqt siltovi bo'lgan. Biz bilmadik yoki biz buni so'ngroq bildik. Masalan, Kongoda bir otaning bolasının kesilgan oyog'i ham qo'li oldinda o'tirgan titrendirgich fotosi matbuotda haligi voqealardan ko'pga so'ngroq paydo bo'ldi. Biz genotsid kechirganlarning yozmishlarini bilmadik. Biz ularning kechirishlarini ham g'azablarini biran-sarangina ham bek so'ngga qolinib eshitaydik. Lekin hozir shortlar o'zgardi. Voqealar, fikrlar, pozitsiyalar ham aytilganlarning borisi bir necha sekund ichida butun dunyoga tarala. Texnologiyalar G'azzada hozirgi vaqtda borgan genotsid oldinda bir kimning de biz bilmadik deb aytuvina yo'l qoldirmay. Bu topshiriqda biz genotsidga duchor etilgan G'azza xalqining turishini ham niqlig'in dunyoga kishiliklilik darisi bera turgan hikoyalar osha yetkazamiz. Temаны тирәнтен өйрәнер алдыннан әйдәгез җимерелүгә, утка, конга, ачлыкка, сусызлыкка һәм күз яшьләренә дучар ителгән Газза турындагы мәгълүматларны кыскача яңартыйк. Бу геноцидның җитдилеген һәм масштабын аңларга ярдәм итәчәк. Якынча 365 квадрат километр мәйданны биләгән бу төбәк Газза сызыгы дип атала, чөнки аның узынлыгы якынча 41 километр, ә киңлеге 6-12 километр. Бу өслек мәйданы Истанбул зурлыгының якынча 15тән 1 өлешенә һәм Анкараның 70тән 1 өлешенә тигез. Бу кичкенә җир кисәгендә 2 миллионнан артык кеше яши. Халык тыгызлыгы квадрат километрга 5700-6300 кеше тәшкил иткән Газза дөньядагы иң тыгыз урнашкан төбәкләрнең берсе. Ягъни ул Лондон һәм Нью-Йорк кебек күп кенә зур мегаполисларга караганда да тыгызрак. 41 километр узынлыктагы бу тар җир сызыгында 2023 елның октябреннән бирле 71 меңнән артык кеше һәлак булуын һәм меңләгән мәет әле дә җимереклекләр астында калуын исәпкә алганда, бу квадрат километрга уртача 200 кеше үлгән дигән сүз. Израиль тарафыннан үтерелгән бу меңләгән кеше күбесенчә тыныч халык. Нибары корсаннар гынамы? Юк, алай түгел. Аларның һәр берсенең гаиләсе бар иде. Аларның тормышка максатлары һәм өметләре бар иде. Аларның һәр берсе үз эчендә бихисап мөмкинлекләрне саклый иде. Айруча балалар турында сүз барганда, өмет һәм мөмкинлек кебек киләчәк белән бәйле төшенчәләр күпкә тирәнрәк мәгънәгә ия була. Баланы үтерү, баланың эчендәге барлык өметне һәм барлык потенциалны юк итү дигән сүз. Әйдәгез барлык авырлыкларга карамастан, үзләренең лаеклы позицияләрен, ныклыкларын һәм ихтияр көчләрен югалтмаган Газза халкын балалары үрнәгендә аңларга тырышыйк.
2024 елның 29 гыйнварында дөнья 6 яшьлек баланың кычкыруыннан тетрәнде. Мин куркам, зинһар килеп алыгыз. Бу кычкыру сәгатьләр буе дәвам итте һәм 335 ядрә белән туктатылды. Баланың исеме Һинд Рәҗәб иде. Ул гаиләсе белән Гази шәһәренең Тел-Әль-Хава районында яшәгән, яңа гына балалар бакчасын тәмамлаган, чыгарылыш тантанасына матур күлмәкләрен киеп барган, аны тагын күпме чыгарылышлар көтә иде. Ул бәхетле иде, аның киләчәк турында нәнни хыяллары бар иде, бәлки алар берничә минут саен үзгәреп торгандыр. Балачакта без һәр һөнәргә кызыгып, үскәч мин дә шундый булырмын дип әйтәбез. Әйе, Һинд нәкъ шундый чорда иде. Күп тапкырлар яшәгән җиреннән күченергә мәҗбүр булган милләтнең баласы буларак, нинди хыяллар белән яшәвен без бер кайчан да белмәячәкбез. Израильнең эвакуация турындагы кисәтүләреннән соң Һинд һәм аның гаиләсе Тел-Әль-Хавадан китә, ләкин алар утырган машинага Израиль танкларыннан ут ачыла. Гаиләнең 6 әгъзасы шунда ук үлгән. Һинд яралана һәм курыккан халәттә исән кала. Аның янында телефон була һәм ул Фәләстин Кызылаю вәкилләре белән сөйләшә. Төн булды. Мин бик куркам, зинһар килегез. Аны коткарырга килгән ашыгыч ярдәм машинасы да Израиль армиясе тарафыннан һөҗүмгә дучар була. Ашыгыч ярдәм машинасындагы 2 фельдшер Юсуф Зейна һәм Әхмәд Әл-Мәдхун үлә. 12 көннән соң Һиндның җансыз гәүдәсе башка туганнары белән бергә табылды. Бу гаепсез тавыш мәңгегә тынып калды. Аннары тагын бер үзгәләнү ишетелде. Мин аш, чынлап әйтәм, мин аш. Бу сүзләрне 5 яшьлек фәләстинле сабый Абдуллах Әбу Зәркә йылы-йылы әйтте. Яман шиш авыруы һәм ачлыктан хәлсезләнгән кичкенә Абдулланы зур каршылыкларны узып Төркиягә алып килделәр, хастаханәгә салдылар, ләкин коткарып кала алмадылар. Ул җәннәткә очты. Ләкин аның үзгәләнеп әйткән сүзләре зур тау кебек әле дә дөнья җилкәсендә тора. Чынлап әйтәм, мин аш. 28 май иртәсе иде. Кичкенә бала Газидан юлга чыга. Ялан аяк. Киемнәре аның ябык гәүдәсеннән төшеп калыр кебек, ләкин ул бик тәвәккәл иде, өмет белән йөрде. Аның исеме Әмир һәм аңа бары 8 яшь кенә иде. Ул бер үзе ялан аяк якынча 12 километр юл үтте. Аның максаты ярдәм тарату үзәгенә барып җитү иде. Бәлки бераз дөгө, бәлки берничә кисәк ризык табар. Тарату үзәгендә гаскәриләр бар иде, шәнечкеле чыбыклар бар иде, киеренкелек бар иде, ләкин Әмир халык арасыннан үтеп китте. Ярдәм ноктасында хезмәт итүче Америка куркынычсызлык хезмәткәре Энтони янына килде. Ул бераз ризык алды да кулын сузды. Энтони Әмир тагын ризык сорый дип уйлады, ләкин ялгышты. Әмир аның кулын тотып үпте һәм ачлыктан кипкән иреннәре белән рәхмәт әйтте. Энтониның күзләре яшь белән тулды. Ул кулын Әмирнең җилкәсенә куйды, алар күз карашлары белән очраштылар. Син кеше, дөнья синең турында кайгырта, диде ул. Әмирнең кулында йыртылган дөге капчыгыннан башка бер нәрсә дә юк иде, бәлки бераз ясмык, бәлки башка бер нәрсә юк иде, ләкин рәхмәт әйтте һәм ул моны аңлашырлык әйтеп инглизчә әйтте. Thank you. Аннары ул тыныч кына китеп барды, халык арасына кушылды, ләкин әз генә дөгесен дә өенә алып кайта алмады. Израиль гаскәрләре ачкан утта аның зәгыйф гәүдәсе тишкәләнде. Әмир үзенә бер кисәк ризык бирә алмаган бу дөньядан аш китте. Ләкин ул кешелек мирасын калдырды. Фәләстин халкының газапларга баш имәгән ныклыгы, ихтыяры турында сөйләүне киләсе тапшыруда дәвам итәчәкбез. Газа, ачлык шартларында ныклык, ихтыяр көче һәм кешелеклелек.
Тапшыруу ахырында күннүн койбир төп темаларын кыскача эске түшүрөбүз. АКШ башы орунбасары Джеймс Дэвид Венс Иранның Доха сүйлөшүүлөрүн кири когуун фарсыз сүйлөшүү тактикасы деп атады. Хамас делегациясы Газа келишүүнүн гамелге ашыруу турунда сүйлөшүүлөр үчүн Кахиреге бара. Израиль хаба һөҗүмлөрү нәтижесинде Газанын көньягында Әл-Мавасида 3 фәлестинли, шул исәптән бер бала һәлак булды. Грецияда урман янгынында аталы уллы 2 кеше үлде. Төркия күзләү хезмәте җитәкчесе Анкарада үзенең Мисыр вазифадашы белән очрашты. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Эфирда киләсе очрашуга кадәр исән-имин булыгыз.